Шатлыклы хатлар белән бер рәттән безнең почтага кайгылы, сагынулы һәм сагышлы да хәтер хаты килде. Бүген нәкъ 2 атна яраткан әбекәем Аксянова Бәйнә Искәндәровнаның бу дөнья белән хушлашуына тулды. Дип яза кайгылы яшьләренә тиелеп, сөекле оныгы Рәмис, әнисе Гөлсинә белән. Якын кешеләрне югалту нык авыр дип сөйлиләр иде элек. Бу сүзләрнең мәгънәсен мин артык аңлап та җиткерми булганмын икән. Бары әбиемне югалткач кына мин сүзләрнең эчтәлегенә төшендем. Бүтән кайтмый, килми, күрә алмыйм, кыша алмыйм. Шушындый уйлар минем йөрәкне нык әрнетеп, төзәлмәслек яра сала бара. Вакытыдан кайткан сайын ишекләрне ачып, әбиемнең пешкән тәмле кыймак исләрен, бары аңа гына хас булган назлы кушуларын, тынычландырып, матур сөйләп киңәшләр бирүен сагынам. Мендәрләрдән яшьләр кипми. Уйламагыз, мин аңлыйм. Бер уйласаң, ул инде җитәрлек гомер кичергән кеше. Тик йөрәк аны аңлыйсы килми. Әбием минем бик йомшак күңелле, киң йөрәкле кеше иде мәрхүмкәем. Әниемне 18 яшында килен итеп кабул итеп, ул бар эшкә өйрәткән. Аның соңгы сулышына кадәр үз кызы шикелле күреп яшәде. Әбекәем, бер мәлгә генә сине кайтарып аласы да, изге Коръән сүрәләрен укыган чагында шылтым чыкмыйча яктан гына карап утырасы иде. Мәрхүмкәем, сагындым дип әйтүләр, аз булыр гыя бүген. Караңгыланды төсле ул, зәңгәр булган элек күген. Әбекәйнең тәрәзәсе, пәрдәләре ябылган, ятимләнеп, элек якын, җылы булган, өй калган. Җитми җанга синең назлап, иркәләп кышуларың. Ясың Раббым, нигә бик аз яши синең кулларың? Гомердә дә сине әбием мин онытмам кадерлем. Үлән үсмәс, чәчәк атыр һәр вакытта каберең. Дугаларым укыганда сиңа җәннәт сорармын. Гомер буе иң яраткан мин оныгың булырмын. Рәмиснең кайгысын уртаклашып, мәрхүмә булган Бәйнә апаның авыр туфрагы җиңел булсын, керәсе урыны җәннәт булсын иде дип бер Алладан үтенәбез. Ә инде күз яшьләре күңелләрнең авырлыгын җиңеләйтә диләр. Шулай булгач, Рәмис әбиеңне искә алып, аның истәлегенә алдагы җырны тыңларга чакырабыз. Яннарымда хәзер юксыман, рәхмәт сиңа иң кадерле кешем. Сагынып яшимен сине, тик изгелекләр генә кылырга өйрәттең син мине. Рәхмәт сиңа иң кадерле кешем, сагынып яшимен сине, тик изгелекләр генә кылырга өйрәттең син мине. Дәвәдәем иң кадерле кешем, үстердең син